Киттек, брат. Рушат жолдаш китте! Пәліс қудырға! Үндінде туған! Қасымда солдат! Насып! Ярар, кудырга килдек. Ну нинди тузга язмаган җырлар җырлыйсыз сез? Ник яши җырлый бит? Син сәхнәдән нинди сүзләр сөйлисең? Ә син нәрсә ашап торасың? Ну, ошейник ябыга торган. Ябыга торган. Братан, ул сиңа походу вообще ярдәм итми. Аны бит беләсең килсә, ну вот так сага кирәк, что син вообще ашамадың. Җитте! Ә син нәрсә тотып торасың? Вообще-то, хатын-кызлар үзләренең ирләрен кулларында тотарга тиеш. Роза, нинди хатын-кызлар? Бөтенесе белә бит синең егет кеше икәнеңне. Сал әйдә! Бар йөрме дип! Берәр җүнлерәк җыр язып килә алмадыгыз шунда, ә? Язды. Күз алдына китерегез, кызлар бер-берсенә яратып җырлый торган җыр. Минем белән барасыңмы йомышымны үтәргә, яннарымда калырсыңмы ишек тотып торырга. Җитте! Әйдә пахарга калып беткәнче башлап җибәрик. Әкәмәт КВН командасы китте! Салам алейкум! Башлыйбыз, башлыйбыз! Инде дуслар, хәерле кичә һәммәгезгә дә. Икенче миниатюрадан башлап китәбез, чөнки беренчесе юк. Күз алдына китерегез. Председатель спецназ кинолары караганнан соң. Менә монда кычытканнарын чабырга килгән гел кеше дип торган түгел бит шул. Патманың чәчәкләре сиңа. Кичә йокларга яткан идем, йоклап киткәнмен. Дуслар, күз алдына китерегез, ире командировка китер алдыннан хатыны белән сөйләшә. Так, значит, матурым, мин командировкага, ә менә бу флакон мине сиңа һәрвакытта да искә төшереп торачак. Перегар! Перегар, перегар. Патманың чәчәкләре сиңа. Дуслар, инде беләсез, март айлары үтеп китте. Яз, мәхәббәт, март мәчеләре. Ну, болар кирәк түгел. Киләсе миниатюра, күз алдына китерегез, әтисе белән малае каен суына баралар. Әти, киттек инде каен суына. Ха, улым, менә күршенең мачасын гына тынычландырып бетерик. Патманың чәчәкләре сиңа. Барам, барам яныңа бүген була. Һей, һей. Ох, романтик инде, да? Дуслар, күз алдына китерегез, авылда романтика. Бәдрәф тә кыярас калды монда. Чәчәкләре сиңа. Хәзерге миниатюраны бирсәм, зор шартлаячак вообще. Шундый кызык миниатюра. Чынлап без көлдек. Күз алдына китерегез, куныр малае урыс әдәбиятыннан имтихан бирә. Так, Мухтасипов, вы готовы? Готовы. Что у вас? Тихо. Пожалуйста. У лукоморья, значит, дым зеленый. Алтын цепочка на бетон. И днем, и ночью Ильгиз ученый. Какой еще Ильгиз? Ну, кота моего так зовут Ильгиз. Все ходит после кругом. Направо пойдет, жерлы аж сердце дымер, дымер. Налево, налево молодец, на мне не ходит. Молодец, молодец, молодец. Там, короче, Фаилявый, Шамилявый, Денисовый, Рузалевый, ну там их много. С шабашки возвращаются. Там еще у них смотрящий есть, кличкасы Черный. Черномор. Наверное, не вникал. Там, короче, русалочка с одной ногой на ветках сидит, да? Ну, девчушка такая. Русалка. Наверное, не угника. Потом там коттедж такой, коттедж, блин. Так, Мухтасипов, все, два. Как два? Я же еще Снежную королеву вышел. Там девчонка одна, вот такие холодильники. Так, все, пошли вон. Чәчәкләре сиңа. Эх, дәрте бар иде, аптекалар ябык иде. Дуслар, дәвам итәбез, күз алга китерегез. Авылда сыер суйганнан соң туганнары җыелган. Так, Рузаль улым, молодец. Постоянно кайтасың, ярдәм итеп торасың. Арткы ботын алырсың, яме. Инсаф улым, син дә бәрәңге утыртырга кайттың, алырга да кайттың. Алгы боты синеке, арткы боты инде. Фәнүзә апаңа. Кайта алмадылар, ача алмыйлар бит инде, конечно же, әйе. А миңа бот. Сиңамы? Так та син ул сыерны капка белән кысып үтермәгән булсаң, ул һаман исән булган булыр яне. Барына койрыгын да чыгып казарга, ба. Болын чәчәкләре сиңа. Хәзерге миниатюра вообще кызык булырга тиеш. Уже. Дуслар, күз алдына китерегез. Егет кыз кулын сорарга бара, ләкин кыз төне буе төнге клубта булган. Ой, сез аларга да килеп җиттегезме? Безнең инде Фәйрүзәбез иртән иртүк торып. Фәйрүзә. Сыерлар савып куйган иде инде. Өч почмаклар пешереп. Фәйрүзә дип. Карап килә өч почмакларыңны. Бигрәк уңган кыз булды инде малай. Мәктәпне алтын медальгә бетерде. Музыкаль мәктәптә Фәйрүзә дип. Кил әле монда. Менә үзе пешергән өч почмакларны авыз итеп алыгыз әле. Ха, тартабыз да, потом по одной еще. Кыз тартамыйсың, ха, по одной еще бирәмисең. Чәчәкләре сиңа. Инде, хөрмәтле дуслар, һәрбер егетнең мондый ситуациядә булганы бардыр. Күз алдына китерегез, егет әтисе белән серьезный сүз сөйләшә. Улым, кая киттең? Клубка. Утыр әле, утыр. Сөйләшәсе бар. Утыр, утыр. Эх, улым, улым. Үскәнсең бит, үскәнсең. Мин бит сине шушы кулларда выпускнойдан алып килдем. Монда әниең, монда син. Эх, улым. Улым, синең дусларың бармы? Әйе. Ышанасыңмы аларга? Ышанам. Ышанма! Ышанма! Беркемгә дә ышанма. Мин бер тапкыр ышандым, бер генә тапкыр ышандым. Телефонга смс килде, минус 90 сум. Все! Все! Ышанмыйм бүтән. Ул, синең кызың бармы? Бар. Че, мутишь? Мутишь с ней? Мутишь? Нормально. Нормально. Клубка аның белән барасыңдыр, ә? Әйе. Мә, юк, мә, юк, мә, юк. Чертяга! Минем сыман, мин медаль дигән әйттем. Юк. Хәзер менә. Улым, син бит анда КВН катнашасың, әйме? Прикалываешься. Приколист, в общем, әйме? Әйе. Кара, мин әтиең синең, Фәрит. Әниең Фәрүзә. Ә син Иван. Иван. Сизәсеңме, кем бездә приколист? Болын чәчәкләре сиңа. Инде, дуслар, ахырга нәрсә әйтәсебез килә. Менә инде укуын рәйби. Анда урамга чыгасың. Юк, менә уң якка карыйсың. Авылга керәсең. Дуслар, кунакка килсәгез, күкәй булса да кыздырып ашатырбыз. Әкәмәт КВН командасы кунырдан. Рәхмәт!